Eminem. T. Nişap T. Şey degенni аңлатамы? Assalamu alaykumlar. Мен үземнең сәламләү өлешемне башка җирдә язырга тиеш идем. Баннер куйган җирдә. Менә ул. Хоп. Күрәсезме, инде матур җир, әйме? Ләкин анда һәр вакытта кеше күп. Безне көтмәделәр. Шуңа күрә без монда язырга булдык. Күз алдына китерегез, без сәламләү өлешебезне шунда яздырабыз. Монда түгел. Киттек әйдә, озын сүзне кыскасы. Монда балачага бихисап бүген. Монда әти-әниләре дә килгән. Чөнки, әнә бит күрәсез, мен чыгып карап торалар, әнә. Чөнки балаларны карарга дип килделәр алар. Бер-ике сүз әйтәсезме? Бер-ике сүз генә. Мондый балалы концертларда сез беренче тапкырмы, әллә инде берничә тапкыр килгәнегез булдымы? Беренче тапкыр килдек. Ребят, все хорошо будет, алла. Монда бәлкем сезнең оныгыз, бәлки кызыгыз, бәлки берәрегез. Эй, внучкам, оныгым йөри. Монда җырлый шул бүген. Җырлый. Нинди җыр? Сөембикә. Күрәсезме? Старт бирделәр, ыргылдылар. Монда балалы солянка түгел, монда хәзер балалы йылыга. Ул бит үзеннән үзе шулай килеп чыкты. Без бер-беребезгә һаман тартылабыз. Аңламыйм нәрсә әйткәнен. Манежда Шулар ук. һаман шул кешеләр. Шулар ук. Һаман шул кешеләр. Саумы кояш сүнмәс ушак. Ассаламу алейкум. Башка зонага керәбез һәм монда инде безнең артист балаларының әзерләнгән мәле. Әгәр дә сорау биреп без аларның ачуларын чыгарсак, әйме? Бу бары тик эш процессы. Исәннәрмесез? Юк, булар котырмый, булар нормаль артистлар чөнки, әйе. Бер генә сорау, балалар белән җырлыйсызмы? Кем әйтә, кем җавап бирә, әйдә? Мен җырлар идем дә җырчы булсам. Мен Алла берсә, Самир дигән малай белән җырлыйбыз. Бик матур җыр башкарабыз. Үземнең репертуардан. Бик матур. Тукта, әйдә булай, тукта. Мен инде сине күпме беләм, әйме? Күпме синең иҗатыңа гашыйк инде, әйме, күпме? Мен шулай дип әйтәм. Менә хәзер бер мактап алыйм әле сине. Ниһаят, әйме, монда инде күздән күзгә индем дә. Тура тет-а-тет мактыйм. Ришат безнең легендар җырчыларның Туган җырны, туган телне популярлаштыручы күрәсебез килә һәм зур уңышлар телибез. Шулай ук бүген залда бик күп әти-әниләр, әти-бабайлар, остазлар. Без сезгә шулай ук бүген чын күңелдән рәхмәт әйтәбез, чөнки сез туган телгә мәхәббәт тәрбиялисез. Вены реки. Вены реки, реки любви, реки разлуки, реки любви, реки печали, что же вы, реки от меня, нәрсәдер. Татарский вариант Стоцкий. Стоцкий шагылсың бит. Бедәз гына, бедәз. Юк. Эй! Стоцкий, айда безнең белән. Пача-пачасты. Хайда. Открывайте концерт. Молодцы. Балалы солянка дигәч тә башка беренче булып нәрсә килә? Менә шушы көтү бала, бөтенесе бергә, җырлый, би, менә шул сразу күз алдына килә. Утырыша, саташа. Менә шул, менә бүтән энергияларын тарата үзләренең. Ну, барыбер балачага бит әле син. Балачага, булай күренсәм ярар. Ну, бик матурсың. Җирән чәчле шибәр туташ. Туташмы син? Ханым. Тогда давай станцуй. И ведь это все для вас, зрители. Это все для вас. Тимурка, респект. Нишап Чей дигәнне аңлатамы? Юк, әти дигәнне аңлата. Әти, Рената Тей. Әтигә что ли? Рената әти что ли? Әтием Рената, я. Мин кичкенә вакытта булганда әтием белән әнием гел җырлый иделәр. Алар миңа үз талантларын шулай
Тапшырдылар, әйе, мин инде аны зур сәхнәдә менә шушы әтинең исеме аша үземне танытырга булдым. Сиңа респект. Так, сіз мұнда неше бересіз, айда екі қызды. Мен Ландыш Нимаджановнадан интервью алырга келдим. Мен де. Вау, мен кеттім. Ландыш, кімнәр бүгін сенікілерден шығыш жасый? Біздің балалы Салянкина Лейли алып бара. Әтесі білән жырлый. Анлары мен де жырлап шығам енді. Болатын ойлар екен. Йоқ. Яқшы мінәкді, мәғнәдәйін. Интертат журналистлары Асоляның яртысыңына бәрелер. Нишеп, давамы yok. Мұнда, жәмәғат, мұнда, міне ол, түп ұрыны. Хәләтем әллә ниши башлый. Рәхәт булып китә, чөнки балалар алар кәефне күтәрүче шундый кистики генә бәндәшикләр. Бер үзең җырлыйсыңмы? Мин бер үзем җырлап бала алып килдем. Бала белән җырлыйм бүген. Балаң белән җырлыйсыңмы? Юк инде юк. Сенлек эш белән. Синеке шунда. Әйе. Синеке шунда куясың. Әйтә бит, әйтә бит. Исәнмесез диеп киләмез сезгә бүллә гитар өчен җырларым. Нәрсә җырлыйсың бүген? Что? Что поешь сегодня? Анкәйемнең бәрдем. Ринат Фатхуллин белән. Ну сезгә уңышлар. Рәхмәт. Удачки вам. И все вместе бөтенегез дә җырлыйсызмы? Әйе. Это не? Безнең будущая Алия Карачурина. Шаган бит. Ришат брат, син менә булдырасың. Булдырга кирәк инде, булдырмыйча булмый. Татар халкына, татар милләтенә моңлы җырларны, моңлы җырларыбызны бүләк итеп яшәргә язсын алда көндә. Брат, синең әйдә менә балалы концерт, балалы Салянканы Алматыга әле җиткәргәме? Концертың кашан була? Әйдә, тамашачыга җиткер әле. Син шуңа килдеңме? Шуны сорагамыни? Алла бирсә 25 февраль 12 концертлар залында кич 7дә барлык тамашачыларны көтеп чакырып калам. Сине дә чакырам.